Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лесян Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Сейчас на каждую семью по 2-3 автомобиля. Движение большое, то есть сложнее, все сложнее становится. Юл сақшылары күнін. Түнле де, күндіз де Әлмәт автоинспекторлары шәһәр юлларында хезмәт итә. 87 ветераным бар. Эшләр дәврендә дә без бик дус булып эшләдек. Пожар сүндергәндә дә, спортта да бездә бик көчле спорт заманында. Күңелле сәяхәт. Өлкән буын вәкилләре янгын сүндерү бүлегендә кунакта. Балалары тәрбиясендә 8 онық-8 яраткан әбиләре булып, шөкер итеп гомер кичерә. Бір ғасырлық ғымыр. Ознакай районының тыл һәм хезмәт ветераны юбилейын каршы алды. Теләсән инди һава торышында көндез һәм төнле алар безнең шәһәр юлларында хезмәт куялар. Бүген 3 июль Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Аларның күбесе өчен погоннар һөнәр сайлау гына түгел, гаилә горурлыгы. Әлмәт юллары катлаулы бер кайчанда йокламый торган система. Аның белән идарә итү һәм куркынычсыз булуы зур җаваплылык. Полиция капитаны Шамил Гарипов Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясын җитәкли. Аның һөнәргә юлы әтисенең шәхси үрнәгеннән башланган. Ул шулай ук эчке эшләр органнарында эшләгән. Шамил Гарипов үзенең карьерасын иң түбәннән, авыр юл хезмәтеннән барлык баскычларын узып, гади инспектордан алып Әлмәт районы дәүләт автоинспекциясының бүлек җитәкчесенә кадәр үскән белгеч. Служба мне нравится, личный состав у меня сплоченный. Хезмәт миңа ошый, шәхси составым бердәм, һәркем бер-берсен аңлый. Эш кызыклы, юлларда хокук тәртибен тәэмин итәбез. Элек машиналар азрак булса, хәзер гаиләгә 2-3 машина туры килә. Хәрәкәт зур. Шуңа күрә соңгы елларда хезмәтебез авырлаша. Автомобиль сейчас на каждую семью по 2-3 автомобиля. Движение большое, то есть сложнее, все сложнее становится. Шамил Гамил улы линияда инспектор эшенең һәр детален, хезмәттәшләре көн саен очраткан барлык кыенлыкларның белүен әйтте. Чөнки ул инде 14 ел погонлы эштә. Әлеге бүлекнең бер яртысы трассалар һәм киселешләрне контрольдә тотса, башка мөһим фронтта Россия эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча пропаганда инспекторы Илгизә Курамшина тора. Ул аның җитәкчесе кебек милиционер әтисезеннән киткән. Менә инде 17 ел Илгизә Илгизәр кызы Әлмәттә яшәүчеләрнең иң кечкенәләренә юл кагыйдәләрен өйрәтеп, балаларның гомерен саклап калу белән шөгыльләнә. В ГИБДД я начала работу вольнонаемным сотрудником. Мин юл хәрәкәте иминлеге дәүләт автоинспекциясендә ялланган хезмәткәр булып эшли башладым. Һәм 3 елдан соң мин аттестацияләнергә булдым һәм офицер исемен алдым. Органнарда хезмәт итәргә әти үрнәк күрсәттем. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалыйм. Хокук бузучылар буенча рейдларга экипажлар белән барам. Бездә кагыйдә бар, хатын-кыз төшенчәсе юк. Без офицерлар, шуңа күрә без ирләр белән бер рәттән эшлибез. У нас есть правило. Нет понятия женщина, мы офицеры, поэтому работаем наравне с мужчинами. Катгый тон урынына интерактив уен, законның коры параграфлары урынына күңелле уеннар. Әлмәтнең балалар бакчаларында һәм мәктәпләрендә Илгизә Илгизаровнаның формада килүе һәрвакыт бәйрәм. Аның максаты балалар юл хәрәкәте кагыйдәләрен 5 бармакларын кебек белсен. Куркынычсызлыкны пропагандалау лекция гына түгел. Бу көндәлек авыр эш ди ул. Чөнки фаҗигаләрне булдырмау аның сәбәпләрен аңлаудан күпкә мөһимрәк. Шушы еллар эчендә меңләгән яшь әлмәтлеләр Илгизә Илгизаровна дәресләре аша үткәннәр. Моя главная фишка не читать нотации, а показывать ситуации. Минем төп үзенчәлегем нотация уку түгел, ә хәлләрне ачык күрсәтү. Минем үземнең дә 3 балам һәм оныгым бар, шуңа күрә бу минем өчен эш кенә түгел. Әгәр дә минем сөйләшүләрдән соң бер бала булса да машинада кайышын эләктерсә һәм куркынычсызлык турында уйлана икән, димәк көн бушка узмаган. Спешится и задумается о безопасности, значит день прошел не зря. Луч телекомпаниясе дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итә. Авыр хезмәтләрендә җиңеллек, саулык, сәламәтлек тели. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Инспекторларның машина йөртү осталыгы еллар узу белән ныгый гына бара. Әлмәт дәүләт автоинспекциясе тарихында беренче тапкыр юл хәрәкәте кагыйдәләре теориясын белү һәм фигуралы йөртү буенча уникаль бәйге узды. Ярышларның төп геройлары пенсионерлар һәм юл хезмәте ветераннары. 10 еллар дәвамында машина йөртүчеләрне үзләре тикшерүчеләр бүген шәхси машиналар роле артына утыралар. Ярышны автодромда безнең төшерү төркеме күзәтте.
Быйыл беренче тапкыр Әлмәттә госавтоинспекция пенсионерлары һәм ветераннары арасында шундый уникаль конкурс узды. Аларга беренче күнегү итеп 8 күнегүн үтәргә кирәк иде, шулай ук параллель рәвештә парковкага керергә һәм гаражга орт белән керергә. Бу 3 этапны конкурста катнашучылар вакытка үтәргә тиешләр. Теория буенча имтихан бирелде, ләкин иң кызыгы монда, полигонда көтелә. 6 катнашучы шәхси машиналарында көч сынаша. Төп критерий тиз генә узу түгел, ә юлны бер конуска да кагылмыйча төгәл узу. Флюс Миникаев 30 ел элек органнарга эшкә кергән. Башта шәһәр дәүләт автоинспекциясендә, аннары республиканың трасса полкында эшләгән. Взвод командиры дәрәҗәсенә җитә һәм лаеклы ялга китә. Самое главное то, что вот общение. Иң мөһиме безгә аралашу, коллегалар белән күрешү. Әлеге бәйгене ел сайын үткәрергә кирәк. Миңа бик ошады, 90 яхшы лет, чара. Как говорится, а вообще хорошее мероприятие, нравится. Кадрлардан күренгәнчә, катнашучылар үз автомобильләрен яхшы тоялар. Тизлек, траектория, тормоз барысы да миллиметрга кадәр тикшерелгән. Ярты гасыр машина йөртү стажы булган Иске гвардияның иң көчле йөртүчеләре вакыт һәм сыйфат өчен көч сынаша. Ой, бик яхшы булды мотор. Миңа ошады. Ул вакытта алай түгел, хәзер совсем по-другому уже. Ул вакытта ун вопросы, хәзер 20. Бәйге ахырында һәр катнашучы диплом һәм истәлекле бүләкләр алды. 2 этап нәтиҗәләре буенча Рафик Лутфуллин абсолют җиңүче булды. Ләкин катнашучылар үзләре таныганча, алар өчен төп приз кабат җыелу, көндәшлек рухын тою һәм тәҗрибәнең еллар узу белән көчәюен исбатлау мөмкинлеге булды. Мен дип уйлыйм, что шундай конкурска кирәк ул. Кирәк и балаларга пример булып, и улы кешеләргә дә правила дорожного движениеларны искә төшереп бик кирәкле шул. Машина йөртү буенча беренче ветеран турниры тәмамланды, әмма оештыручылар бу конкурсның Әлмәт дәүләт автоинспекциясенең яңа яхшы традициясенә әйләнәчәгенә ышаналар. Чөнки юлларда кагыйдәләр үзгәрергә мөмкин, ләкин осталык һәм законны хөрмәт итү үзгәрешсез кала. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай ветераннары шәһәрнең 24-нче янгын сүндерү бүлегенә сәяхәт кылды. Өлкән буын вәкилләре өчен мондый очрашу районда әле беренче тапкыр үткәрелә. Ветераннарны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән бергә район башлыгы Марсель Шайдуллин да сәламләде. Бу хакта тулырак мәгълүмат теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Өлкән яшьтәгеләр өчен оештырылган экскурсияның төп инициаторлары 24-нче янгын сүндерү бүлеге башлыгы Булат Шәйхетдинов һәм бу һөнәргә 30 ел гомерен багышлап, бүген ветераннар советын җитәкләүче Сәгадәт Кәримов. Менә бүгенге көндә инде ветераннарны җитәклибез. Ветераннарыбыз 87 ветераным бар. Эшләр дәврендә дә без бик дус булып эшләдек. Пожар сүндергәндә дә, спортта да бездә бик көчле спорт заманында. Бүген подразделениедә 111 кеше хезмәт итә. Агымдагы елда бинада капиталь төзекләндерү эшләре башкарылган. Янгын сүндерү бүлеге начальнигы билгеләп үткәнчә, коллективның төп юнәлеше нефть объектларында янгын сүндерү. Әлеге эш үз нәтиҗәсен бирә. Янгын куркынычсызлыгы системасы дөрес оештырылу һәм техника иминлегенә җаваплы мөнәсәбәт аркасында соңгы елларда нефть энергетика комплексы объектларында бер генә дә янгын теркәлмәгән. Безнең янгын сүндерү части нефтяной объектларда янгын сүндерүгә яраклаштырылган. Соңгы 3 елда нефтяной объектларда янгын булган очрагы юк, теркәлмәде. Һәм дә инде бу безнең генә хезмәт түгел, бу нефтяникларның шушы янгын куркынычсыз таләпләрен дөрес үтәү нәтиҗәсе. Булат Шәйхетдинов сүзләренә караганда, биредә хезмәт янгын сүндерү белән генә шикләнмәй, халык арасында профилактик эшләрдә актив алып барыла. Аерым игътибар үсеп килүче буынга бирелә. Инде үзебезнең частька килгәндә, без балалар өчен, мәктәп балалар һәм балалар бакчасыннан да килгән балалар өчен дә экскурсиялар үткәрәбез. Шушы частьте безне таныштырабыз. Бу көнне ветераннар профилактик әңгәмәдә катнашып, музей эшчәнлеге белән дә танышты. Хәзерге техниканың һәм янгын бүлегендәге хезмәт шартларының ничек үзгәргәнен үз күзләре белән күрде. Эльмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Азда койда яшәп гомер кичерүче тыл һәм хезмәт ветераны Рәзинә Гәрәева бер гасырлык гомер бәйрәмен каршы алды. Рәзинә Арслан кызы 1926 елның 1 июлендә Томатык районы Әгерҗе авылында гаиләдә икенче бала булып туа. 7 сыйныф белем ала. Балачактан өлкәннәргә булышып, сугышның авыр елларында төрле эш башкарырга туры килә аңа. Озын гомер иясен тәбрикләү чарасында безнең иҗат төркеме дә булды. Рәзинә апа Гәрәева тормышның әшесен дә, төшесен дә күп татыган. Кечкенәдән терлек карарга да, кырда эшләргә дә туры килгән аңа. Тракторчылар курсын тәмамлап, 16 яшеннән тракторда эшләгән. Гомеренең күп елларын Авангард колхозында хезмәт куйган. 1945 елда Юсуф Вафа улына кияүгә чыгып, никахта 4 бала тәрбиялиләр. Безнең әни бик әйбәт булды безнең өчен. Аллаһка шөкер, рәхмәт яусын. Без 4 бала булып үстек. Минем апам Гөлнира, абыем менә Алянус, тагы бер абыем Алянур бар. Мин төпчеге Гөлүнә. Әйбәт булып үстек, әйбәт семьяда үстек. Безнең әтиебез исән сау, 78 елда үлде. Бик әйбәт семья булдык без. Аллаһка шөкер, рәхмәт яусын аларның безне үстергәннәренә. Юбилярны котларга аның якыннары, туганнары, авылдашлары, район җитәкчеләре җыйналды. Син бәхетле әби, менә шу Аллаһ Тәгалә гомерләрне биргән, менә шушы 3 балаң арасында инде балкып утырырга язсын, сәламәт булып, Рәзинә апа, бусы инде шатлык яшьләре. Рәзинә Гәрәева хезмәт ветераны исеменә лаек. 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышының юбилей медальләре белән бүләкләнгән. Үзенең 100 яшьлек юбилеен каршы алганда Рәзинә апа Гәрәева балалары тәрбиясендә 8 оныкчыкның яраткан әбиләре булып шөкер итеп гомер кичерә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Ихсанов. Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Озын гомернең сыры сәламәт булуда диплегечләр. Үз сәламәтлеген турында кайгырту еш кына эш көннәре һәм үй мәшәкатьләре аркасында икенче планга күчә. Әмма үз организмыңа читтән карауның гади һәм бушлай ысулы бар. Әлбәттә, бөтен илдәге кебек үк диспансеризация программасы эшли. Ел саен диярлек ул яңа мөмкинлекләр белән тулыландырыла. Мисал өчен, агымдагы елда шәһәр халкы гадәти анализлар тапшырып кына калмыйча, озын гомернең төп күрсәткечләренең берсен – начар һәм яхшы холестерин балансында бәяли ала. Рассказывать жалобки. С утра 3-й день давления за 10. Анкета тутыру куркыныч факторлар буенча консультация, буй, авырлык, кан басымын үлчәү, кан анализлары. Диспансерлаштыру шуннан башлана. Василий – экскаватор машинисты. Утырып эшләү аркасында аны аркасы һәм аяклары авырта. Гадәттә, ел башында ук тикшерү узарга тырыша. Я, например, с вахты приезжаю, с 3-го, 4-го вот. Даже не жду, когда эти каникулы Новые дни проходят, чтоб не забыть, проходим. И все проходят, да. Диспансерлаштыру нәтиҗәләре буенча узган ел Татарстанлыларда 100 меңнән артык авыру һәм республикада яшәүче һәр 10нчы кешедә теге яки бу авыру үсеше куркынычлы булуы ачыкланган. Әлмәтнең 3 номерлы шәһәр поликлиникасында 9 меңнән артык тикшерелгән кешенең 7сендә онкология барлыгы билгеле була. Пациент никадәр тикшеренү узуы беренче чиратта аның яшенә бәйле. 40 яшьтән соң диспансеризация вакытында уза торган процедуралар саны арта. Тикшеренүләргә шәклек яман шешенә скрининг, маммография һәм иратлар өчен онкоскрининг өстәлә. Кира Лазутина, медицина көллияты студенты. Келіп чыгу куркынычлы факторларын ачыклау инде барлыкка килгән авыруны дәвалауга караганда җиңелрәк һәм эшсезрак ди ул. Это все нужно проходить. Даже обычный осмотр кожи тоже это важно. Все, то есть полость рта и так далее. Всегда нужно, как и в детское проходила каждый раз, и сама индивидуально. Потому что я сама переживаю за себя, паникую, и сейчас прохожу тоже. Как для профилактики, так и просто узнать, есть ли у меня какие-то проблемы или нет со здоровьем. Агымдагы елда гомуми медицина иминияты буенча диспансерлаштыру программасына липид профиленә бәя өстәлә. Хәзер табиб холестеринның гомуми дәрәҗәсен түгел, ә яхшы һәм начар липопротеиннар санын бәяли. Бу йөрәк кан тамырлары авырулары үсеше куркынычын түгелрәк бәяләргә, пациентка иң кулай терапия сайларга яки аны өстәмә тикшерүгә, тар белгечкә җибәрергә мөмкинлек бирә.
Долгие годы считалось, что причиной Узак еллар атеросклерозның сәбәбе гомуми холестерин дип саналды. Ләкин хәзер гомуми холестеринга гына түгел, әнәк менә липид профиле гомуми холестеринның составына карарга кирәклеге ачыкланды. Диспансерлаштыру вакытында бу анализны тапшырырга һәм кешедә кайсы холестеринның күбрәк булуын билгеләргә мөмкинлек бар. этот анализ и определить, что он повышено у человека. Диспансерлаштыруны эш көннәрендә генә түгел, шимбә көнне дә узарга мөмкин. Үзегез беркетелгән поликлиникада тиреш чират буенча да алдан телефоннан язылып та үтеп була. Ел башыннан бирле Әлмәт районында 22 меңнән артык кеше диспансерлаштыру узган. Луч телекомпаниясе быел үзенең 35 яшьлек юбилейын билгели. Шул уңайдан біз үзебезнең социаль челтәрләребездә бәйге игълан иткән идек. 2 атна буе дәвам иткән викторинаның 9 җиңүчесе инде билгеле. Бәйге шартлары гади. Луч телекомпаниясенең Макс каналына язылып бирелгән биремне үтәү. Һәр дөрес җавап финалга 1 билет. Аннары компьютер очраклы сайлап алу юлы белән бәхетлеләр билгеләнә. Җаваплар ярышы дүшәмбегә кадәр дәвам итәчәк. Катнашу өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Бүләк җәйге көнгә аеруча актуаль. Шәһәр күлендә гаиләң белән катамаранда сәяхәт итү. Первый раз участвую в розыгрыше, и в этот раз я прям выиграла в первый раз сертификат на прогулку на катамаране всей семьей. Спасибо большое, очень была рада, потому что обычно я участвовала, но не выигрывала. А в этот раз прям мне написали, сказали, что я выиграла. Я прям пищала от радости. Честное слово. Хочу пожелать процветания, чтобы было много эфиров и было много всего интересного. Спасибо вам большое. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән саулашабыз. Исәп сау булыгыз.